Selam dostlar. Siz Şayan TV kanalında Seylen Festivalin koruysiz. Bugün 8 katnaşışı karşında yeniden 4-nji soňgy synaw. Hem elege gün alternatif jırlarga bagışlangan. Bizden katnaşıçylarybızny kim beýeler, kim kiňeş berir diýsizmi? Bu elbette mertebeli jüri. Onlar bilen tanışyk. Татарстанның һәм Россияның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, профессор, җөмһүриятебезнең шәрәфле вә мәртәбәле остазы Венера Паганиева. Сәлемсез. Татарстан Республикасының атказанган артисты Musa Jalil ismindagi opera ham balet teatri solisti Artur Islamov. Selam Seylen. İssenmisiz hem indi balqıp oturuşu Salih Saydaşev ismindagi zo'r konsertlar zali hem Qozon konservatoriyasining opera studiyasi solisti İlham Shakirov ismindagi Tatar Manga konkursi laureati Ilgiz Muhaddinov. Selam. Birinchi bo'lib sahnamizga Oysulu Muhammadjanova chiqashaq. Şokrımı jirden kildik biz. O kol foknun toğılğan şağı. O kol foknun toğılğan şağı. Jitmiş şokrımı yakın jirdügen. Bir görüşürüşün kildik biz. Akol foknu düşürdüm koldan. Akol foknu düşürdüm koldan. Bizning do'st ish bilan il to'lg'an. Akol foknu düşürdüm koldan. Bizning do'st ish bilan il to'lg'an. Altın tenkebik surmol tügen. Bürde kürüşüller elleni. Akol foknu düşürdüm koldan. Akol foknu düşürdüm koldan. Bizning do'st ish bilan il to'lg'an.
düşürdüm koldan Bizning do'st ish bilan el to'lg'an Bizning do'st ish bilan el Сәләтле, талантлы балалар белән ил тулган икән бит, дуслар. Венера Хатовна, нәрсә диярсез? Рахмат. Айсылу исәнме? Исәнмесез? Исәнме. Бик матур җыр сайлагансың минем Татьяна Ефремова репертуарыннан Акалфак дигән җыр. Әлбәттә инде беренче булып чыгыш ясау җиңелләрдән түгел. Менә аны без шулай ук сизеп алдык. Беренче вокализда син бераз гына шундый кыюлыгың җитмәде, имам. Имам сиңа дулкынларга кирәк түгел. Синең бөтен нәрсә бар. Синең менә дигән тавыш, искиткеч тавыш, имам. Төс кыяфәт синең матур. Менә күренә инде син шундый музыкаль кыз икән. Җыр синең тормышыңда дөрестән дә алдагы елларда да әле үз урынын алачак. Чөнки син менә күреп торам инде сәхнә баласы, чын мәгънәсендә дулкынлануны, аның белән аны җиңеп була. Яхшымы? Сиңа уңышлар. Хәзер инде менә Бик зур. Ничә сәйлән куясыз? Иң күбе 10 сәйлән бездә. 8 сәйлән шулай ук яхшы дип уйлыйм мин. Бик әйбәт. Әйе. Ярар. Рәхмәт, ярар. Артур Исламов, сездән берничә сүз. Айсылу, сәлам. Исәнмесез? Миңа бик ошады сезнең чыгыш ясау. Мин Венера Хатовна әйткән сүзләренә барсына да килешәм, барсына да кушылам. Ул бик тә дөрес теләкләр. Әлбәттә, менә шул кыюлык дигәннән сәхнәгә чыгасыз дигән, сез беренче чиратта ул шын актриса, артистка булып чыгарга тиешсез. Беренче чиратта иштәге шундый теге югалып калуларны һәм кыюлык булмауны аның турында бөтенләй уйларга кирәк түгел. Гомумән, җырның менә ничектер тамашачыга аның иштәлеген, көйен, моңын җиткерергә турында уйларга кирәк беренче чиратта сәхнәгә чыкканда. Бик тә кызыклы итеп эшләнгән аранжировка. Мин дә әле шул бер астагына барыр микән дигәнем шушы җырны инде. Икенче куплеттан соң шуның кульминацияга менеп киттегез. Ул мине чынлыкта да шоккатырды, чөнки тавышның чынлыкта да көчен күрсәтте һәм инде тавыш бар икәнен күрсәтте. Бик тә матур тавыш, киләчәге зур булырга тиеш. Бер генә теге үземнең яктан да шул форма буенча гына әйтеп китәм. Әгәр дә сез кульминацияга менәсез икән, аны җырның азагында эшләргә кирәк. Менә кульминациядан соң кире төшеп, тагын киридән башлаган кебек итеп, мин алай итеп эшләмәсем. Ул бик тә теге тәэсире икенче булачак. Әгәр дә сез кульминацияда бетерәсез икән җырда, без инде вах дип шундый эмоциялар кичерергә тиешбез, калырга тиешбез. Әлбәттә, менә беренче чыгыш булгачтан соң инде күренеп торды әзрәк сезнең шулай дулкынлану. Әлбәттә, мин үземнән шундый тере 9 сәйлән куям сезгә. Рәхмәт, бик зур. 9 сәйлән. Миннән дә уздырып җибәрдең син, Куйдым әле. Карале. Молодец. Илгиз Мөхәддинов. Сезнең тавышка бу менә җыр туры килә. Айрыша аның киңлеге дә менә сезнең диапазонга туры килә, әйме? Киң тавышлы сез, түбән тавышыгыз сезнең түбән. Ничектер менә шундый Потенциалы әйбәт. потенциалы бик яхшы. Мин сезгә 9 сәйлән куям. Рәхмәт, бик зур. Уңышлар сезгә. Малы. Уңышлар. Афәрин егетләр. Рәхмәт сиңа. Сау Озатабыз. булыгыз. Devam итәбез. Әдилә Ишалина. Бакчаларда шәшәк атта, син утырткан бөрелегән. Бакчаларда шәшәк атта, син утырткан бөрелегән. Бөрелегән, син бит минем бер генәм. Бөрелегән,
Tünüle düşlerimde seni kurdum bergenem. Talıymış esin canım güya kara bürülügen, bürülügen, bürülügen. Sen bitimin bergenem, bürülügen, bürülügen. Sen bitimin bergenem. Bürülügenidey küslerini bik sağandam bürügenem. Suya digen sözlerini qabatlıyım min şarmına. Bürülügen, hey, bürülügen. Ver, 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 ver. Bürülügen, bürülügen. Sen bitimin bürügenem. Bürülügen, bir, bir, birligen. Sen bitiminen bürügenem. Bik rahmet. Kızı buldum. Біргіне бұғай сен шундай әлі бик жидді кішіден шундай шаян қызға әуіреле тұрған. Ғымымен бошқа етіп, қатырлейм әлі мен әділәні бошқа турларда. Енді сіз нәрсе айтырсыз? Жюри? Ғыммен міне альтернатив жанрда жырлау, мен шаққата міне балалардың тұтышларына, олар өз тәлінкелерінде хис еткен кебек өзлерін. Шунда ук хәрәкәтләнә башлыйлар, нидер әйтәмез, нидер движуха башлана. Әйе, рәхәтләнеп җырлыйсың бит, әйме? Әйе. Әйе. Дәсәтләнәм. Рәхәтләнәсең, әйме? Бераз шулай ук кыюрак булырга кирәк. Бик теге, бик скромный гына куллар белән дә нитәсең, теге хәрәкәт ясыйсың. Шун артист кебек хәрәкәтләргә куркмыйча, әйме? Шулай ук булды берничә җирдә шундый дөрес булмаган ноталар булды, әйме? Үске нотаны ала алмадың анда башта. Шулай ук инде бераз ул түбәнрәк, низкий позициядә булды, әйме? Булай бик матур булды чыгышың, костюмың бик матур, җылык-җылык килеп тора. Күбрәк хореография белән шөгыльләнергә кирәк, әйме? Перспектива бар. Шуңа күрә әйдәгез, шулай ук 8 куйым әле мин пока. Ярар, яхшы ярар. Бөтен кешене уята торган җыр шикелле бу, беләсеңме? Син ялтырап торырга тиеш менә бу җырда. Силкенеп прям. Мондый жанрларда, альтернатив жанрларда отдача дигән әйбер бар. Артка аз гына тартырга кирәк. Ансы да булды. Хаман нитмәде, но аз гына артка сузу дигән әйбер бар мондый җырларда, мондый стильдә. Име, шуны киләчәктә әлбәттә кара. Былай мин дөресен әйткәндә менә мин рәхәте белән бу ел килешәм. 8 генә куям мин. Чөнки энергетика җитмәде. Аранжировкада бар ул, име? Ул менә нитә? Балкып тора, син бир бетә алмадың аны менә шулай итеп. Шәшерә. Менә син сәхнәдә хәзер. Алга карап яшә, сулай ярат. Бик рәхмәт. 8 югалып калды бугай. Хамин крайне булды инде. Менә сине көтәбез. Сине көтәбез. Барда хәзер. Бик тә ошады сезнең чыгыш ясауыгыз. Сезнең беренче чиратта сөйкемлелегез бар. Шундый үзегезгә генә хас. Күзләр шундый янып тора. Шундый уйчан күзләр, ялтырап тора торган күзләр, алар менә теге бик тә сирәк кешегә генә бирелә торган. Чөнки сәхнәгә чыккачтан елмайчан, үзенә шундый үзенең елмаю белән, уйчан күзләре белән үзенә тартып ала торган. Шундый менә артистка кирәк
şunday xos sıfatlar var sizde. Rahmet. Bu bik de kıymetli nerse artist için. Elbette bu jirni bik de tırışkansız, bik de stilli tip işlerge tırışkansız. Büyüler bilen. Mana şu kıyılık yağından, eğer de siz şunta da büyüsüz iken, ol büyüge de biriler, jirga gana birilge tügü, hümmen büyüge de birilirge gerek. Formalligina işlerge tügül, o her bir büyü sizin aytgan, jirlagan sözügüzün indi şuşu izümün kısa olurga teyiş. Hem vokal yağından kilsek, Venera xatın aydıp gitti, şulay jirlaganda siz özünüzni eğer de tulu kukrekka hava aytıp alıp jirlaysız iken sizge kileşekte kengeş bu. Kubrek hava alıp tuturup şunday kukrekler bilen tulu kukrek hava bilen kubrek jirlasağız sizge bu bikte yerdem edecek kileşekte. Şulay 8 seylem koyam sizge. Peki rahmet. Yarar kızık, bigirek kızık. Min tüge şahsen mine bigi şoğanı şu moment kübrek bulur dip kütken idim saman şekilde sizden. Lakin Edile rahmet bizedin bizning sahne bizni rahmet sana zatabız. Bir batır bulgan yigit Murat Ahmedjanov Qorşolı gele. Bir qarradında yandırdın yüreğimni Ezdirip bir qarradında yandırdın yüreğimni Hazır bilmem qayda basıp nişe pirgenimni Hazır bilmem qayda basıp nişe pirgenimni Zenger kökte yıldızlar köp ingakta bir güne Zenger kökte yıldızlar köp ingakta bir güne Tireyünde dostlarım köpün yakına singene Tireyünde dostlarım köpün yakına singene Kunglimde de uz yıldızım bir güne Kunglimde de uz yıldızım bir güne Tireyünde dostlarım köpün yakına singene Tireyünde dostlarım köpün yakına singene çıktım zenger kökke qarradım Qarga çıktım yolga çıktım zenger kökke qarradım Zenger köklerge qarradım tuğuz yolda sanadım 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 Rahmet. Izdirip bir jırladın da yandırdın yüreğimni. Men Salazakiş boşqaruunda bir xatirga kirib qolgan haligi jir indi beyani hazır bilamiz fikrlerini Artur Marat tebrikleyim. Şunday oңышлы чыгыш жасауыбыз белән. Теге аранжировкасы шундай катлаулы итеп эшләнгән. Ул күчә бара тоналистан өскә менә. Ул мин тыңлаштырып утырдым ул теге тоналистларын Хуммен аранжировка ауыр булуына карамастан бу җырны дәрәҗәле итеп башкарырга сез бик тә тырыштыгыз. Җырның мәгънәсе менә нәрсә турында гомумән җырлыйсыз һәм ул без аны аңларга тиеш. Беренче сез җырлый башлагачтан ук нәрсә турында бара? Күзләр яна. Гомумән энергетика ул җыр турында гомумән тулысынча әгәр дә сез җыр эченә кирип китәсез икән sizge ayrım büyüler de koyup durası olmayacak. Çünkü jır ol indi yazılgan, hem o jır üzü bizge nerse işlerge kireyken
аңлата һәм безнең ул аны безнең жаныбыз ул җырдагы шушы мәгънәне ул аны тоеп ала һәм безгә бер нәрсә дәшәргә кирәкми. Урысча әйткәндә кайф булырга тиеш җырлаганда. Сез үзегез рәхәт алырга тиешсез, рәхәтләнергә тиешсез бу җырны башкарганда. Ә монда инде әлегә күренеп тора. Монда хәзер уңга атларга тиеш, монда һәр поворот. Менә шундай әйберләрне без сизергә тиеш түгел. Әгәр дә тамашачы менә сезнең шын икәнегезне күрә икән, сез инде зур артистка әйләнәчәксез киләчәктә. Булды эшләнеп бетмәгән элементларда күп булды. Мин 8 сәйлән куям. 8 сәйлән, рәхмәт. Әлбәттә, бик тә потенциал бар. Мин язып алыйм әле җырлаганда кайф булырга тиеш. Мин Артур аерым Ислам. лекцияга чакырасыз мине сезгә. Үзем өчен. Монда кыслалар юк. Бу жанрда гомумән ниндидер схема юк. Ишетәсең икән, аның аранжировкасында да бер нинди кагыйдәләр юк. Беләсеңме, аның ниде ритмикасы да шундыйрак, мәсәлән, аккорды последовательностьта үзгәреп тора һаман үзенчә теләүчә, име? Бию дә, җырлау да аның да, име? Аның подачасы да бүтән булырга тиеш. Име? Анда син тарих сөйлисең. Әйткәнемчә инде моңа хәтле дә, име? Син безгә аңлатырга тиеш аны. Әйе. Син кем турында җырлыйсың? Бер карадым күзләренә, икенче йөзләренә. Шундыйрак форматта дип әйтимме соң инде. Мин менә барлык өйрәнгән авырлык өчен 9 куям. Венера хатым. Әйе. Менә абыйларың бик дөрес сүзләр әйттеләр. Аны колакка салып, инде киләчәктә моны уйланырга кирәк һәм синең остазыңа да бу әйтегендә сүзләргә бераз шулай ук игътибар итәргә кирәк, име? Менә син җырлый башладың, име? Бездән күзне алмадың. Бу абый белән апалар миңа нинди бик куер икән дип, синең менә мин шундый күрдем, күзләреңдә шундый диккать белән безне карап җырлауларың, име? Менә ул сиңа әлбәттә инде кумашаулады, шын мәгънәсендә бирелеп җырлар өчен, име? Менә комфорт сизмәдең син шуның аркасында, шушы җырны җырлаганда. Ну, нәрсә инде, ярар инде, Марат. Сиңа башкортстан, син татар бит, име? Башкорт. Менә башкорт булганга күрә 9 елны куям мин сиңа. Безгә килеп, менә шулай үзеңнең иҗатыңны безгә күрсәткән өчен, бүләк иткән өчен, шундый матур без сине көтеп калабыз алдагы елларда да, яме? Катнашырга, өйрәнергә, җырларга сиңа, яме? Зур рәхмәт. Кунакчыл булып чыктылар. Рәхмәт бик зур, рәхмәт. Затабыз. Шул дулкында дәвам итәбез. Милина Хәйруллина. Gürgeçteler beylene, gürgençi süzüm kubula, gürgeçteler beylene. Dalı bögülüp dıra, dala, dala, dalı bögülüp dıra. Dağın bir küresi kile, üze gezelip dıra. Dağın bir küresi kile, üze gezelip dıra. Alsama su tamkan bägeren bitlerine, alsama su tamkan bägeren bitlerine. Dala, dala, dala bögülüp dıra. Dala, dala, dala bögülüp dıra. Dağın bir küresi kile, üze gezelip dıra. Dağın bir küresi kile, üze gezelip dıra. Sine maktab bitteki sayrar idem. Şu direkte sine maktab bitteki sayrar idem. Dala, dala, dala bögülüp dıra. Dala,
Милина искиткеч шәп булды. Инде мин хәзер мактарга да куркам балаларны. Мин мактыйм да аннары шын дөресен әйтеп бирәләр малай. Шулай инде мин профессиональ яктан бәяләмим, мин күз белән яратам дигәндәй. 10 яш өчен бик кыю чыгыш ясадың. Бик кыю, имам. Тавыш әйбәт. Ярар, молодец, бик матур, костюмың да матур, үзең дә шын артистка. 10 яш өчен дөрестән дә бу бик яхшы. 9 яме? 9 Сейлән, инде дәвам итәбез. Милина birinchi tapqir eshitdim shunday motor ismni. Bik de aşağıda sizin шығышыңыз. Aytırga kerak sizning ustozingizga zo'r rahmat. Endi shunday kichkina yoshdan sizni shunday durust deb olib borasiz, ko'rina. Vokal yog'idan durust yang'irasiz. Mana shu sizning tembringiz üskün notlarda shunday yoqti bo'lib oshila. Mana shu hamma shu testurda sizga kelajakda da taqdim etam shundayroq jillarni o'zingizning tuban testurda tugul, o'zingizning tovushqa xos jillarni olarga yaraymi? Repertuar yog'ina kelsak endi. Sizning qiyo'lig'ingiz uchun shu jirni anglab rahatlanib bizga bo'lak etganingiz uchun sizga zo'r rahmat. Ham o'zimdan 9 Seylan qo'yam. 9 Seylan әйбәт барасың. Милина бик әйбәт барасың. Айда Илгиз 10 яш өчен мындай энергетика белән чыгып, ничектер, кайсы вакытта чыктың җырның ниндидер атмосферасыннан безгә карап теге ничектер, гомумән син җырлый башлаганда син җырга кирип киткән идең. Башында. Аннары ничектер нитеп, әзгенә теге дөрес эшлиме, теге ниндидер дулкынланып булдымы шунда. Сиңа 10 яш, сиңа 10 бал куям, әйме? Бу киләчәккә, ләкин ни өчен куям мин 10-ны? Чөнки син бөтен нәрсәләрдән иң яше. Беренчедән. Икенчедән, бу киләчәккә ниндидер тәргеш булып калсын. Рәхмәт, бик зур, бик зур. Балалар өчен безнең конкурсыбыз үзе бер эксперимент. Ранел Карамиев ничек үзгәрде микән әлеге бәйге өчен? Düşüşlerim oyunu güle, min gene kalemim. Oyunun da yeme tapmayım, ne buldu bilmeyim. Siz motor kızlar, nik şayartasız. Yüreğimnin yanıların anlamayısız. Siz motor kızlar, nik şayartasız. Yüreğimnin yanıların anlamayısız. Şimdi gül paçotta her çakmaktıylar. Kızlar gına ura buza yaratmıyorlar. Siz motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsız. Siz motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsız. Yüreğimde utlar yana hiç düşünmesiz. Aranızdan birinizi süyememesiz. Siz motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsız. Siz motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimnin yanıların yüreğimnin yanıların anlamışsız. Siz motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsız. Yüreğimnin
Ранель, бу җырны син җырларга тиеш идең, һич шиксез син җырларга тиеш идең. Инде шул хәтле тырышып, Венера апага карый ул. Эх, сез матур кызлар. Венера апа нәрсәдер яза, нәрсә яздыгыз әлбәттә. соң анда сез? Язам. Әйе. Монда инде җыр башлауга ук үземдә мин сикереп биисе килә башлады. Ә син тик кенә торасың. Менә аннары җырларга, кызларга булган хисләрне син шундай тыйнак кына белдерәсең, бу яхшы сыйфат бит, Бу бик культур. Культура, шундай итагать, бу тәртипле, шундай. Әйе, шундай тыйнак, шул кадәрле. Менә миңа бик моңсу күзләр белән карадың гел. Ә бит күзләр бит алар бик күп нәрсәне аңлаталар. Безнең Илһам абый шулай ук беркайчан да сикермәде җырлаганда. Ләкин аның күзләре белән, аның менә шул үзенең тавышы белән ул бүтән җырның эчтәлеген җиткерә беләдер, Гомумән бик күп җырчылар, менә Артур абыйың да шулай, Илгиз абыйың да, Илгиз абыйың вообще сикерә инде ул. Менә сикерә торган җырчы. Менә син, менә шу кадәр тыйнак булдың. Сине бу җыр берәр селкенергә, бер җиреңдә кыймылдамады, бер күзәнәгеңдә, гәүдәңнең, син үзеңне шундый образда күрдең инде, Әйе. Сиңа өйрәтмәделәрме биергә? Бу җыр шундый, бу җырда биергә кирәк түгел. Мин шулай уйлыйм. Шулаймы? Бу шундай яңа ниндидер күзләү бу, күзләү. Үзеңә карата фикере белән. Без моны Шейх Разифка җиткерик. Бу җырны кисеп алып, аңа аерым видеосын җибәрбез. Сиңа басып торып, Тыңлап кара әле син. әйе. Мин бер нәрсә генә өсти алам, бер-ике тиен. Менә әле күптән түгел генә үткән турда гына әле аңа син биюең артыграк булды бугай дигәннәр иде. Бер жюри әгъзасы төртеп күрсәтмибез инде бармак белән кем икәнен. Шулай да инде бәлки шуңа колак салганнар, кем белә. Шулаймы? Ә инде гомумән альтернатив менә бу жанр, ул барыбер иреклелек жанры бит инде. Һичшиксез анда. Менә үзең ничек күрәсең? Шуңа күрә дә иреклекне сизмәдек без. Аны нәрсәдер тотып торды. Менә ниндидер аңа, димәк, аңа тиешле дәрәҗәдә аңлатмаганнардыр дип уйлыйм мин. Чөнки балаларга күп нәрсәне аңлатырга кирәк. Монда тыйнаклык бик әйбәт сыйфат, ләкин сәхнә, тамашачы, ул ярата менә шу энергетиканы, ул ярата сценическое обаяние дигән әйбер бар, ул бит бер елмаюдан да, күзнең карашыннан да ул барлыкка килә, ул энергетика. Сез миңа аңлатасыз кебек. Ранель, син аңладыңмы мин әйткән сүзләрне? Әйе. Сигез сәйлән. Рәхмәт бик зур. Яры. Афарин. Артур. Ранель, зур рахмат сезнең чыгыш өчен. Монда инде бу битендә безнең иң танылган җырларның берсе бу матур кызлар. Беренче чиратта бит ул кызлар өчен башкарылырга тиеш бу җыр, әлбәттә. Их матур кызлар, сезнең өчен генә җырлыйм бу җырны. Бу андай җыр түгел. Монда гомумән уйшанлык, монда заигрывание, русча әйткәндә. Монда кызлар белән шаярырга кирәк. Һәм инде bütün jırlaganda da hisler şunun turunda oynarga tiyеш. Мен seni hazır üzüme karatam, күзләрем белән seni aşıyım. Менә шундый настроение булырга тиеш, jırlaganda. Әлбәттә, менә хәзер бер эксперимент өчен генә. Хәзер әгәр дә менә бу күлмәгезне ышкындырыгыз әле менә өстәгесен. Шындырга да. Үзегезнең стилегезне кешегә дә аңлатам. Яканы күтәрегез әле. Арттан яканы күтәрегез. Булай юкмы ни? Да. Гомумән, әгәр Без әле монда стилистлар да булып чыктык. Әлбәттә. Менә күрәсезме, образ ничек үзгәрә. Бер генә Әйе, ничек матур. Кара син аны. ничек җырны сайлаганда гомумән кыяфәт барлыгы әйбердә ул шушы җырны ачып бирергә тиеш була инде. Әгәр сезләр кулларыгызны сызгансагыз, бүтүнәй без уже сез чыгуга гына уже унны куядырык. Менә бу әйберләрне инде әле ул вакытта аннарсы биеп тә җибәрсәгез. Әзгенә. Монда бу уже җиңде дигән сүз. Шуның өчен бу әйберләрне, бу детальләр бик тә мөһим әйберләр. Фишкалар булырга тиеш. Фишкалар, һәрбер җырчының үзенең нидер фишкасы булырга тиеш. Бу инде сезгә зур киңәшләр, бу бик тә ярдәм итә торган әйберләр. Әлбәттә, жыр вокал ягыннан килсәк, потенциал әйбәт, чиста интонирование әйбәт.
Киләчәктә әйбәт потенциал күренә. Шуның өчен күбрәк җырның эчтәлегенә игътибар итегез. Менә ул һәрберегезгә дә иң беренче сезгә иң зур теләк. Җырны беренче чиратта нәрсә турында башкарганыгызны менә кичкенәдән сез аны үзегезгә сеңдереп калсагыз, сезгә киләчәктә җырлар сайлаганда, бу җыр миңа туры киләме, килмиме икән, сез аны иң беренче сорау бирергә тиеш үзегезгә. Шундый теләкләр белән менә һаман да шул энергетика биреп җитмәгән аркасында гына мин 8-не куям. 8. Рәхмәт. Ранельның чыгышы ул ачыш булды. Без аны Шайхы Разиевка җиткеребез обязательно. Бу кире уйлап карасына. Образ турында. Образ Әйдә, турында. Илгиз, син. Мен әйтер сүзем калмады дөресен әйткәндә. Бар әле бар. Ким дигәндә бер сан һәм Юк, дөрес санны әйтүне әйтермен, әлбәттә, ләкин миңа чыннан да ошады, барлык булган җырның позициясе һаман бер җирдә иде. Бу чыннан да кемдер еллар буе шул позицияга ләкмичә һаман башлый. Интегә. Сез матур кызлар, аннары баштан ачып китә. Ул башында ләгә дә, аннары ахырга хәтле таның турында. Стозы әйбәт. Остазлар бик уңышлар телим сезгә киләчәктә дә үсешләр әлбәттә. Барлык әйткән сүзләргә кушылам һәм сезгә дә әйтәм, тыңлагыз. Остазлар юкка гына андый сүзләрне әйтмәс. Ниндидер әле мондый сүзләрне ишетер өчен каядыр аеруча ләгеп кирип табырга кирәк әле андый мастер-классларны. Мин коллегалар белән 8 куям, әлбәттә. Шул энергетик өчен чыннан да бу җыр сезнең философиягыз үзенә карата дөрестер бәлки. Ләкин аның аранжировкасына караганда сезнең философия ничектер менә туры килми дип әйтик. Тәңгәл килми. Монда бит шундый момент бар әле. кызлар күрсен, менә нинди булла ярчылы егетләр. Рәхмәт, афәрин. Шын җигет. Шын җигет. Шын җигет. Шын ир булачак әле. Каршы алабыз Сәйит Әхмәтҗанов. Yeşil orman boylarında bulunulukta elsirep Şalgı tutup peşin şaba batır yigit king sulap yemli bula şeynen aylarla Matur bula bulunarı kırlar yemli bula şeynen aylarla Matur bula bulunarı kırları Bir salgında hava yarıp şınlı şahı davışı Düşman yavı avgan gibi kava peşin pokosu yemli bula şeynen aylarla Matur bula bulunarı kırları yemli bula şeynen aylarla Matur bula bulunarı kırları Şapkan peşin aslarında şirişilegi koyula Arıp yigitişten koyka şirkesinin sıyılı yemli bula şeynin aylarla Matur bula bulunarı kırları yemli bula şeynin aylarla Matur bula bulunarı kırları Eydegiz bir gelip jırlı gele
Афәрин. Сәйд, сені Қарағаш, сенің шығышыңны біріншіден Фредди Меркури еске түсті Уимблдонда. Сен бек әйбәт бейсің, ескиткіш, һәм әлі жырлайсың да болып шықты, һәм әйдәгіз сіздің түпшіктен көптен башлаған жоқ. Әйдәгіз әлелгіз. Мұнда да түпшік кіне малай. Миңа бик ошады бүтін нәрсе. Мен артық нидер сүзләр әйтәсем дә килми. Ул шигырь алдынан да аңлаган идем инде. Актыкта гына образдан бер кашан да чыкма. Жыр ахыргы нота хәтле бетмичә, актык аккорд яңгырамыйча бер кашан да образдан чыкма. Менә син бастырган идең. Ничек булса да кулың сузып, барыбер тот шул образны актык нотага хәтле. Ярыймы? Аты чыгып калдың да ничектер, аннары тамырда кулың күтәрдең. Кирәкми, ярыймы? Былай сүзләреңне дә аңладым. 12 яшьтән нәрсәдер зурлап авыз тутырып сорарлык әйбер түгел инде. Мондый җырда. Но синең уйнавың миңа бик ошый бөтен нәрсәдә. Бу хәрәкәтләрдә Аяклар белән Ну, это полный техас. Менә туры килә торган җырга да, кигә дә, аранжировкага. Тулысынча туланган образ. Аның кыяфәте дә туры килә бит. Юк, син кулларыңны әле генә күтәрдеңме? Мастер-класс алдыннанмы? Яки әйтәм, бик яхшы бөтен нәрсәдә. Мин сиңа 10 куям. 10 сәйлән. Рәхмәт. 10 сәйлән. Егетләр әйдәгез, Артур. Эшләнгән бу җыр, эшләнгән номер, бик тә тырышкансыз бу номерды куярга. Хореографлар да бик оста эшләгәннәр. Һәм инде бар да туры килә дип әйтергә кирәк. Вокал ягыннан интонационный әзрәк шул моментлар килеп чыкты. Ну, җыры да әйтергә кирәк ул теге гел шундый күчә торган ноталардан тора. Аны инде теге былай итеп әле чиста итеп җырлагачтан соң әйтергә кирәк, бу да бик тә уңышлы дип. Энергетика буенча аңлау бар, артистлык бар. Бу инде киләчәктә шундый әйбәт артист үсер дигән шушындый өмет күрдем мин бу чыгышта. Һәм инде үземнән 9 сәйлән. 9 сәйлән. Рәхмәт. Рәхмәт, әйбәт барасың әле, әйбәт барасың. Венера апабыз нәрсә әйтер икән? Тулайым алганда җыр бөтен яктан да эшләнгән кебек. Хәрәкәт, аннары җырга карата мөнәсәбәт, барысы да эшләнгән кебек. Менә миңа нәрсәдер барыбыз җитеп бетмәде. Бу өйрәтелгән. Менә шушы күнү ниләргә, хәрәкәткә, менә аңа әйткәннәр, менә шулай аягыңны эшләйме? Бу бит ул бит килеп чыгырга тиеш ул. Менә җыр хәрәкәт белән ул кулмы ул, башмы ул, күзмы ул барсы да ул бер ниндидер бер берлектә булырга тиеш. Ул менә чыгырга тиеш шын күңелдән өйрәтелгән, ул менә күренеп тора, беләсезме? Җыр хәрәкәт белән ул гармониядә булырга тиеш. Матур малай син, слушай. Юк, үзем сикемле. Сикемле малай, әйе. Яра, мин дә 9 куям сиңа. Яхшымы? 9 сәйлән. Минемчә, бүген иң бийек баллар, по-моему, Сәйит алды. Молодец. Егетләр бүген, егетләр Сен әйбәт. көтеп калабыз, яме? Алдагы елларда да син, әйдә, үз бераз нык. Яшә җырда, җырда яшә. Яме? Сау булыгыз. Ярай. Иманым Камил, булачак йылдыз Асыл Сәләхова. Киләләйдәннән җиләсчен, юлларга чәчәкләр сибәлә. Ак булып, сау булып, истә калсын, Казанның кадерле кичләре. Туган ил чакырган зур юлларга, китәрбез таңнарда без моннан. Озатып калырсың безне Казан, баласын чараган кыш заман. Озатып калырсың безне Казан, баласын чараган
Молодец. Молодец. Әфәрин. Артур бик мәгънәлегеннән карап тора әле безгә. Асел, тәбриклим шундый уңышлы чыгыш ясавыбыз белән. Миңа бик тә ошады бу. Сездә иң беренче чиратта менә инде күренеп тора чын артистка сыйфатлары, чын җырчы сыйфатлары. Чөнки менә без инде алдан әйтеп килдек, безгә нәрсә җитмәгән, менә бу кызда барсы да бар. Ул аның bütün хәрәкәтләре җырдан туа, аның сизгерлеге бар, нәрсә турында барганы, гомумән аның тәне җыр белән, тәне аның җаны белән бергә эшли. Һәм бу инде бик тә менә кирәк шин артистка, бик тә шундый зур сыйфатлар. Бу сездә барсы да бар, тәбриклим, бу сезгә киләчәктә дә инде шин зур җырчы булырга бик тә ярдәм итәчәк. Җырга килгәндә сүзләрен унутуга карамастан да, ул һаман да шулай ук артистка булып калуы, Югалып калмады. югалып калмауы, бу менә миннән шуның өчен 10 сәйлән. 10 сәйлән. Рәхмәт сезгә. Мин зур потенциал күрәм, чөнки бу кызда барсы да дөрес булырга тиеш киләчәктә алар. Барсы да үз урынында. Икенче юлы сүзләрне унытканда булай гына син микрофонны. Бу бит әле 11 яшь кенә. Алар һичшиксез. Бу бит әле 11 яшьтә генә җырны шулай сизү, ул бик Сен күрдеңме соны Зур ничек? уңыш. Ничек? Ул ничек итте дә бер елмаеп куйды да кире борылды да давай дальше пошел. Шулай булырга Бу тиеш бер кебек качан сыман. Әфәрин. шулай булырга тиеш. Әйдә, Илгиз, эстафетаны алдыгыз исә инде дәвам итегез. Гомумән мин бу җырда икенче төрле ачылды Асел. Менә шундый җыр кирәк булган дип утырган идем инде мин. Беренче тапкыр күргәндә әле. Мимика уйнаулары. Менә бу чыннан да бөтен җан тәне белән уйнады ул менә бу җырны. Җырлап уйнады. Име менә Яшәде. һәрбер соло бислары. Бик шәп. Мин 10 куям. Әлбәттә. 10 мин әлбәттә 10 куям. Бу шәп. 10 куям. Бу бүтәнчә әйтә алмыйм мин аны. Ул ходлар белән полностью. Ярахатны? Венера Хатовна, сезне тәҗрибәле жюри әгъзасы буларак ахырга калдырдык. Дөрестән дә без рәхәтләнеп сиңа карадык, сине тыңладык, имән. Бу бик авыр җыр, ул бик диапазонный. Сине әлбәттә теге астагы ноталар бераз гына сиңа авыр бирелә. 11 яшь инде, әлбәттә син аның бөтен техникасын белеп бетермисең әле, име? Әле үскәч әле белерсең, ул шулай бу җырны әле олы апалар да бик авыр башкаралар, име? Шуңа карамастан синдә менә тулайым, менә шундый комплекс, әйбәт комплекс, менә нинди комплекс кирәк җырчыларга, ул кыяфәт, ул мөлаимлек, сценическое обаяние дип аталаймы, ул тавыш, һәм рәхәтләнеп җырлау сыйфаты, менә бу комплекс менә бөтен кешедә дә юк. Син димәк дөрес юнәлештә, сине алып баралар остазларың шушы юнәлештә, име? Мин уйлыйм, алар үзләре дә рәхәтлек аладыр дип шундый бала килсен әле, име? Бу бит инде тәрбия барыбер әти-әниләрдән, бу кичкенәдән димәк сине әти-әниләр гаиләдә шулай үстереп, уфитеп шушы Сәйлән фестиваленә җиткергән өчен әти-әнигә беренчедән рәхмәт. Һәм инде остазыңа, димәк, ул да дөрес юнәлештә сине укыта, име? Минем җегетләр 10-ны куйдылар, име? Хәзер мин баш ватам инде. Ну, мин дә 10-ны куям. Рәхмәт сезгә. Инде безне килеп кочакларга да тиешсең хәзер, име? Бар. рәхмәт сиңа, рәхмәт. Инде мин монда янәшәсендә басып торып, инде дулкынланулар сизгәнмен, аның эченә нәрсә икәнен дә белмим. Рәхмәт затабыз, Асел. Сау булыгыз. Сау булыгыз, уңышлар сиңа. Молодец. Тамырын җырлыйм. Әйе, тамыр җырлайын. Чыккан. Тәре тамырын җырлыйм. Чыккан. Айрым бер дулкынлану белән игълан итәм Зарина Шакирова.
yastanlarında Canға рәхәт идел ярларında Şık jibilli bileş yaprağında Yılmayalar güller bolunda Kışlara sayray Yeşil kovaklarda Yaşıl baturlığı torunda Benim hallerim benimkisini İdil dolganları seni düseli Akla değil dozu deli düseli Beni böyle sirdeş bulurga Kışlara sayray Yeşil kovaklarda Yaşıl baturluğı torunda Hatırlattım dolkun oynavlara Oynayım yaktı hayallara Mehabetim derdim itiyalara Küber olur borar yılımda Kışlara sayray Yeşil kovaklarda Yaşıl baturluğı torunda Kışlara sayray Yeşil kovaklarda Yaşıl baturluğı torunda Yaşıl baturluğı torunda Yaşıl baturluğı torunda Вот это в конце, да. Aferin Zellinde, mine bit buldurıp çıktın, mine bit işmasam dolkanlandın tağın özün. Nişik buldurıp çıkkanını hazır indi bileşek biz. Нинди яқты жырыймы Фатхы Рахман Абай Ахмадиевнің жайның мотор аяз таңларында. Мен бұл бик зор іш ішләнә біздің фестивальда деп әйтек. Енді біздің фестивальда да һәммәне Сейлан фестивалында. Бұл Башлангыч сезнең бұл фестивальда біздің балалар енді. Бұл біздің киләчәктә безнең үзгәреш җиленә безнең җырчыларны алыштырып, яңа буын, әйе, монда бит инде преемственность поколений дип буыннарның бәйләнештә булуы күренә. Шулай бит. Моторым Зәлинә, син дөрестән дә искиткеч мотор, шибәр һәм мин менә күзаллап тордым, син киләчәктә әлбәттә безнең эстрадабызда син үз урыныңны алырлык шундый бер яшь бала, яшь кыз чыгыймы. Шуңа күрә менә бу дулкынлану хисләрен шулай ук аның белән аны ничектер кичектерергә кирәк, читкәрәк, яме? Син дулкынландың, ләкин шулай да менә хәзер чыгышың синең искиткеч мотор булды. Соңгы инде синең анда ноталарың гомумән инде җигит, анда җегетләребез анда шаккаттылар шундый рычаниларың име? Ничек дип атала ул? Бу Growling. Growling стилендә тәмамладың бу җырны. Мин сиңа 10 бал куям, яме? Вау. Егетләр, сездән Егетләр миннән дә ким куйсалар, мин хәзер смотреть итәм. Безнең биргән балалар ул бүгенге көндә. Сезгә Аванс. яңа этәргеч кенә авансы. Чөнки киләчәктә менә шундый ниндидер стильләрдә киңәйтергә кирәк барлык булган җырларыбызны, репертуарларыбызны. Мин аны бөтенесе шундый булырга тиеш дип демим. Алар булырга тиеш.
Менә без киләчәк буын турында уйлыйбыз. Сез дә шулай киләчәк турында буын турында уйлый торган көннәр килеп җитә ул. Дигәнчә хәл сизмичә дә кал. Әйе. Әйе. Кичә генә үзебез шулай басып торадыр кебек. Бүген көндә монда утырабыз сезне тыңлап. Һәм әлбәттә 12 яшьтә ниндидер зур планкалар куймыйча без. Мин 10-ны куям. Мин 10 куям. О, 10 рәхмәт. куям. Юмортланып киттегез әле сез тапшырганнан. 10 куям. Ну чөнки шуннан да мондый жанрларда җырлау ул бик авыр. Зәлинә шын күңелдән шатланып утырдым, чөнки киләчәктә дә менә шундый бер матур үз урынына ала торган артистка сыйфатлары күренә. Җыр гади түгел. Бу җырны җырлаганда инде мен күреп торам, теге вокал ягыннан бик тәйбәт остазыгызга зур рәхмәт. Инде дөрес юнәлештә алып бара. Әле мин озакка таба инде көтеп утырам, арыр микән, ул гел өстә бара тестурда. Арыр микән. Барыбер инде озагына кар барып җитеп, ише астында өстәп куеп, бу инде күренеп тора, җырчыда шун характер бар икән. Бу үзенең уе бар, үзенең уйланышы бар җыр турында, һәм үзенең тавыш турында, һәм үзенең тәне, җаны белән бергә икәнлеге күренеп тора. Коллегалардан аерылып тормыйм, 10 сәйлән сезгә киләчәктә дә зур уңышлар теләп, инде шушындый матур тавышыгызны киләчәктә дә матур итеп нашайтып үстергә ясын дип сезгә зур теләкләрдә калабыз. 10 сәйлән. Дулкынланмаган җырчы түгел, дулкынлануын җиңеп, һәм инде аны дөрес юнәлешкә җибәрүче минемчә чын җырчы. Син инде кушылам, үз урыныңны һичшиксез табырсың дип ышанып калабыз. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Әйе, рәхмәт. Сез барлык чыгыш ясаучыларын да күрдегез, карадыгыз, тыңладыгыз, ишеттегез. Һәм инде без бик зур рәхмәт әйтәбез сезнең эшчәнлегегез өчен. Бүген балалар яхшы әзерләнгәннәр. Остазларына зур рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм мин бик шат. Безнең үзгәреш җиленең дәвамы итеп, Сәйлән фестивалендә безнең балалар үсүенә мин бик шат. Һәм барысына да уңышлар телим. Һәм инде остазларга эшләргә. Менә шул теләктә инде. Шул теләктә калам. Камиллеккә шик юк. Асында без язып куйган Әйе, идек. камиллеккә шик юк. Беренчедән зур рәхмәт әйтәс килә Шаян ТВ каналына һәм Сәйлән фестиваленә безнең шушындый талантлы балаларыбызны төрле төбәкләрдән җыеп шушындый зур фестиваль үткәргәнлеге өчен. Бу инде безнең мирасыбыз, миллилек саклана, шушы телебез саклана, шушындый фестивальләр аркасында. Һәм инде әлбәттә безнең балаларыбыз үзебезнең шушы тарихыбыз белән, тарихи җырларыбыз белән инде шушы мирасыбыз белән танышып үсәләр. Һәм инде менә бер-берсенә шундый фестиваль булгач, конкурс булгачтан соң инде ул инде конкурс гел үсергә тагы да гел шундый этәргеч бирә. Һәм киләчәктә дә Сәйләнгә инде зур уңышлар телим һәм гел озын гомерле булсын бу фестиваль. Рәхмәт сезгә. Бик күңелле күренеш гомумән. Амин шулай булсын. Аны бит әле кешегә танытуы да үзе бер эш. Әлбәттә. Талантларны. Илгиз Мөхәддинов. Миңа бары тик шундый гына сүзләр әйтәсем килә. Яшьләребезгә җырлагыз. Курыкмагыз бер нәрсәдән дә. Иң менә теге авыр булган кыюлык авырлыклар хисләре, ул сез үзегез, сез генә үзегезне туктата аласыз. Бер кайчан да курыкмагыз, үзегезнең йөрәгегезгә, үзегезнең җаныгызга ышанып алга барыгыз, җырлагыз, экспериментлар чыгарыгыз яңа җырлар белән. Сездә булган барлык киләчәк көч. Уңышлар сезгә барысына да. Рәхмәт сезгә, теләкләрегез өчен, сезнең бәяләрегез өчен һәм иң мөһиме киңәшләрегез өчен. Минемчә инде балалар әлеге язмаларны кабат тыңлап, укытучылар белән, остазлар белән инде сезнең киңәшләрегезне тормышка ашырырга тырышырлар дип иманым камил. Әлегә тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге турның нәтиҗәләрен сез экраннарыгызда күрәсез.
Гомум нәтижені біз соңғы тапшыруда беләчәкбез. Біз сезгә яхшы матур җырлар теләп, сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.